Көзге болытлы көннәрдә һәр барчабызны күңел кояшы җылытсын. Ә менә киләсе видеосюжетны карагач, һичшиксез барыбызның да кәефе күтәрелер. Алдагы минутларда балалардан шигъри күчтәнәч. Таныш булып, мин Камилә, 7 яшьлек шаян кыз. Көзгә укырга керәм, шактый хәлифләр беләм. Тагын энем бар минем, һәм бик әйбәт әнием. Әтием әле эштә, ул кайта бары кичкә. Шуңа да зоопаркка ишәү генә бардык без. Көне буе йөрдек, бераз гына ардык без. Хайваннар бакчасына сәяхәт итәргә күптән хыялланган иде балалар. Өстәвенә чып-чын шагыйрә Йылдыз Шәрәпова үзе кунакка чакырган. Камилә бит ул булай гына килмәгән зоопаркка. Хәрефләр өйрәнергә килгән укырга керәсе булгач, һәм менә шушы зоопарк әлифба китабыннан ул әле безгә тагын хәрефләрне укып күрсәтәчәк. Һәм башка балаларда. Чыннан да бик талантлы булып чыкты зоопаркка килгән балалар. Капкасындан кылыга килдек аю янына. Кызык, шундый зур аю конфет сылап ялына. Танытама кулаю, ярата бар да шикәр. Юк, бик мимәле җитәр. Бик сам тышкарын бетәр. Әнин әйтмәдеме белмисен нәнешене? Ыярды булай аю, кызарды хәтта туны. Минем исемем Алсубикә дип таныштырды юлбарыстан курыкмаучы нәни генә кызчык. Юлбарыс үз исемен алган дисенә кайдан? Юлы тун кип килгән монда тайгадан. Юлы булганга туна юлбарыс диләр аны. Нигә килгәнем белән очрашырга, күрешергә туганы писи белән. Монысы тагын нинди тау? Үзе биек, үзе дәү, бик озындыр борыны, җиргә тора орынып. Күзләре бәләкәй, тимә кадәр генә әй, колагы, мондый колак буламы? Колак түгел, шаршаудыр. Бу хайван бик ялкаудыр. Кичкә генә кыймылдый, әллә йокларга уйлый. Ялкау түгел ул кызым. Уңган җәнлек фил биктә. Илен сагынган читтә, торасы килми биктә. Көчле дә ул тыйнак та, һәм оялчан җитмәсә. Дуслашкан да булыр идем, әни алып китмәсә. Бусы гипопотам, диеп аңлатты апам. Иташамый бу хайван, үлән генә ярата. Тамагын туйдырырга ләмгә күмелеп ята. Алия исемле кызыбыз да бик җитез булып чыкты. Зур гына зоопаркта үрдәкне эзләп тапкан. Үрдәккә үрдәкне, шундый матур күмлекле, карап кына торырлык, үлмәк түгел, горурлык. Китап белән дус балалар әнә шундый кызыксынучан була. Эшләдем бер яхшылык, дөнья китте яктырып шигъре белән яшәүче шагыйрә Йылдыз Шәрәпованың исеме колаклы кыймаклар, антенналы бәрәңгеләр белән балаларга бик таныш. Татарстан Язучылар берлегенең Абдулла Алиш исемендәге бүләге иясе. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Йылдыз Шәрәпова бүгенге тапшыруыбызның кунагы. Йылдыз апа, исәннәрмесез? Исәнмесез? Менә без бүген тапшыруыбыз башында һәр эшнең нигезен теләк, ният һәм инде илһам тәшкил итә дип әйтеп уздык. Менә сез инде үзегез әйтмешли, гомерегезнең зур өлешен бала чакка хезмәт итүгә багышлаган шәхес. Әйтеп китегезче, менә шушы балалар әдәбиятына керергә сезне нәрсә илһамландырды? Иң беренче балалар өчен язылган китаплар дип әйтә алам мин. Шәүкәт Галиев, Роберт Авыйның китапларын укып үстегәйме? Һәм икенчесе үземнең балалар. Мин бит 5 бала әнисе. Минем темаларым аяк асты тулы. Аны эзләп йөрисе дә юк. Мин алар үскәндә көн саен 5 шигырь язадырым. Чөнки һәм ул бик кызык булып чыкты. Ул минем фикерләр бөтенесе дә бөтен әниләрнең фикере белән тәңгәл килде.
Әле менә узган атнада безнең Җәүдәт абыйдар заманга багышланган чыгарылышыбыз булды, тапшырылышыбыз багышланды. Менә без анда да балалар язучысы, балалар шигъриятенә керү ул җиңел эш түгел дип кат-кат әйттек. Бу бит чынлап та менә балалар психологиясын аңларга кирәк дип. Ул бит инде син теге чәчләреңә шал кергәч тә инде әби булгач та бәби булып калырга кирәк дигән сүз. Бу җиңел әйбер түгел, чөнки балалар бит инде алар үзгәрә торалар, замана да үзгәрә тора име. Шуңа күрә ул былай гына ничектер балалар язучыларын әзрәк түбәнсетеп карау бар. Әйме, такмак инде ул нәрсә, теге ике рифма тәңгәл килсә, балалар шигыре була дип. Былай гына түгел, балалар фальшны, ялганны бик тиз сизәләр алар. Йолдыз апа, күптән түгел сез Шаян ТВ балалар каналы оештырган балачак җыр бәйгесендә дә катнашып, җиңү яуладыгыз. Котлыйбыз сезне. Рәхмәт. Ниндирәк шигырь яздыгыз? Мин анда очраклы рәвештә дигәндәй биреп карыйм әле дип, җиңәрмен дип тә түгел, чөнки балалар бакчаларына баргач, күреп торам, балалар җырсыз. Алар инде, мин сине яратам, син дә мине яратасыңмы? Я булмаса, авылымнан киттем, сагынам дип 5 яшьлек баланың шушлай итеп җырлавы инде. Бик шундый эчтәлек белән форманың туры килмәве, бик карап утыру бик авыр буладыр. Шуңа әйтәм, бер шигырь языйм әле дип. Ул минем тылсымлы туган тел дип атала. Бик шатлыклы көнем бүген, чәчәк атты яран гөлем. Сулар сипкән идем аңа, сулар сиптем аңа җырлап, Тукайның мин туган телен. Минем җырым күрәсең, җырымны, гөлем күрәсең, җырымны бик тә ошаткан. Аннан шул моң тылсымыннан күр кыш көне чәчәк аткан. Язлар җиткәч тә гөлемә җырлармын туган телемдә. Аннары һәйкәлгә илтермен Тукайның туган телен көнендә. Аферин, аферин Йолдыз апа. Инде менә бу бәйгедә шулай бер күрсәткеч булгандыр. Инде үзегезнең дә шәхсән фикерегезне ишетәсем килә. Менә хәзерге балалар татар әдәбиятына безнең инде лаеклы алмаш бармы? Яшьләр киләме? Менә без инде башта ук әйтеп киттек, балалар әдәбиятына килү җиңел түгел дип, аңа хезмәт итү тагы да авыррак. Чөнки һич югы аларның энесеңелләре булырга тиеш ул әдәбиятка килгән кешеләрнең. Я булмаса үзләре әни булырга тиешләр. Менә алар балалар дөньясыннан аерылмаган булырга тиеш ул кеше. Андыйлар миңа калса менә бүген ой менә шушындый бар әле дип әйтерлек менә анда якты ниләр бик күренми, кызганыч. Бу проблеманы хәл итү юллары бармы соң? Моны бит инде проблема дип әйтсәк буладыр. Бу проблеманың да проблемасы, чөнки ник дисәгез, әдәбият балалар әдәбиятыннан башлана. Әгәр баланы без кичкенәдән китап укырга өйрәтә алабыз икән, ул инде үскәч тә укыячак. Матур әдәбиятка тартылачак һәм язачак та. Кулына каләм алып. Безнең халыкта инде каләм тоткан хор булмас дигән сүз бар. Менә аны мин кичкенәдән нигә очрашуларда балаларга шуны сеңдерергә тырышып йөрдек. Мин бит Сабантуйда эшләгән кеше газетада. Анда без бик күп конкурслар үткәрдек. Миңа калса хәзер дә менә әкренләп барыбер ниндидер җылыну сизелә, безнең телгә карата да. Бөтенләй бетеп шушындый инде күзләрдән яшьләр агызып, нишләргә белми утырган чаклар булды бит инде 17нче елларда, 2017 елда. Хәзер барыбер әлтегендә конкурслар үткәрәләр, әле монда төрле ярышлар инде шушы телгә, нигә багышланган, менә бу шул Шаян ТВ үткәргән балалар җыры конкурсы да шуның бер ачык мисалы. Бер күрсәткече. Шуңа күрә миңа калса менә шулай әзрәк кызыксындырырга кирәк. Балаларны да. Димәк, күбрәк бәйгеләр, менә мондай бәйгеләр оештырырга, аларның җиңүчеләрен күбрәк күрсәтергә, күбрәк язып чыгарга. Нигә? Ул бит инде бик зур әйбер. Йолдыз апа, шигырьләр язу белән беррәттән сезнең бит әле төп эшегез дә бар. Шәһри Казан газетасында һәр даим инде сезнең шушы балалар йортыннан алынган балалар турында, ишле гаиләләр турында, ятимнәр турында сез һәр вакыт инде язмаларыгызны бастырып торасыз. Аларны ничек якларга, сакларга әйтеп китегезче, менә хәзерге заманда ата-ана һәм инде балаларга бәйле нинди төп проблемаларны әйтер идегез? Хәзер бит төп проблемалар менә буыннар бәйләнеше бик йомшак бүгенгесе көндә.
әби бабай белән оныклар, шул ук әти-әни белән балалар бәйләнеше. Ләкин моңардан бик артык куркырга да кирәкми. Ул бит инде ул гомерлек проблема ул име. Чөнки кайчандыр кемдер әйткән дип сөйлиләр инде. Менә балалар ата-аналарын тыңламый башладылар, ахыр заманга ярап калмагандыр инде дип әйткән ди. Бу инде 2000 ел алдан ук элек әйтелгән сүзләр. Теге Аристотелянилар заманыннан ул име. Шуңа күрә ул проблема инде гомер буе шулай калгандыр. Проблема дип саныйм инде без аны. Бу мәңгелек проблема, ләкин шулай да менә мин әйткәнемчә, әби бабай тәрбиясе булсын инде ул балаларга. Кичкенәдән менә мин тыңлап карыйм, сөйләшеп карыйм кешеләр белән, име балалар белән дә. Әби бабай белән үскән бала ул бөтенләй башка төрле. Ул әкият тә белә, ул бишек җырында ишеткән, ул гомумән ни инде. Шундый иҗади, шундый илһамланып үскән бала. Була. Менә бу ятимнәр йортыннан балаларны алучы гаиләләр турында сез инде еш язасыз. Аларны мин үзем дә шундый булгач, мин дә аларның WhatsApp-та төркемендә дә бөтен теге нишләп йөргәннәрен, кайда барганнарын бөтенесен белеп торам. Шуңа күрә дә ул минем төп тема. Минем теге беренче шигар шул эшләдем бер яктылык дөнья китте яктырып булса, икенчесе инде һәрбер бала әти-әниле булырга тиеш. Йылдыз апа, менә безнең хәзерге татар матбугатында әлеге тема, менә шушы гаиләләр, ата-аналар, балалар темасы тиешле дәрәҗәдә яктыртыла микән? Бу инде мин теге Шәһри Казанны гына аерым әйтеп түгел. Мин юктыр дип беләм. Чөнки алар менә минем танышлар арасында шуның хәтле йөрәген балаларга ярып биргән кешеләр бар име. Алар менә шулар өчен генә яшиләр. Аларны кайларга гына алып бармыйлар, дәвалыйлар. Әле менә Арчада бер инде теге мөмкинлекләре чикләнгән бала бар иде. Шуны әнисе Чабаксарга барып 8 сәгать операция ясатып име. Менә аның белән бөтенебез борчылып торып, дугаларда булып шулай итеп. Менә мин аның турында, ул Лилия, мин аның турында язарга җыенам. Шунда мондай кешеләр күбрәк булсын, әйеме? Әлбәттә, шулай яхшылык эшләп, әлбәттә инде дөньялар да яхшы якка үзгәрер. Бик зур рәхмәт сезгә, Йылдыз апа, бүгенге тапшыруыбызның кунагы булган өчен.